Шушы көннәрдә Татарстанның халык артисты Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш хормейстеры Венера Гәрәеваны искә алу кичәсе үтте. Хатирәләрне барлау чарасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Венера Гәрәева рухына кылынган дуга аны җырчы Сәйдәнең әтисе Айрат Мөхәммәтҗанов укый. Җыйнак кына залга искә алынучы һәм искә алучыларның якыннары җыелган. Аның белән сөйләшеп утырып, аның белән көлешеп утырып та булай иде, беләсезме? Шул хәтлек мин аны хөрмәт итә идем. Минем әни дә бик ярата иде аны. Шуңа күрә аңа зур хөрмәт һәм инде юксыну. Юксыну кичәсе махсус Венера Гәрәеваның укучысы Сәйдә Мөхәммәтҗанованың иҗат студиясе ачылу көнгә туры китереп оештырылган. Заманында нәкъ менә халыкныкын халыкка кайтарырга кирәк дип Венера ханым васият итеп әйткән була. Туган авылым комплексында бер иҗади кичә булган Сәйдәнең. Менә шунда Венера Палисен булганда ул чыгыш ясаган һәм Сәйдәгә бер васият шикелле үзенең сүзләрен калдырды. Менә шушы татар халык җырлары юлын югалтмаска, онытмаска дип. Менә шул васият белән беренче үзебезнең адымнарыбызны менә шушы студияда, Риана студияда инде без башларга уйладык. Тавыш яздыру бүлмәсе җыйнак кына залы булган яңа студия бинасында әнә шул васиятне үтәү өчен барлык шартларда бар. Үзе исән булып күрсә бик тә шатланыр иде. Ул бит гомер буе татар халык җырларын барлап, тамашачыга җиткерү өчен тырышты. Искә алу кичәсендә Венера Гәрәева катнашындагы видео язмалар, фотосурәтләр җыелмасы күрсәтелде. Кайбер җырларның язылу тарихы да бәян ителде. Нинди генә халык җырын алып карамасаң, аның ишендә безнең гасырлар буенча җыелган тарихыбыз, моңыбыз, безнең гореф-гадәтләребез барысы да шушы җырларда сакланган. Сәйдә аңа вокал осталыгы дәресләренә йөри башлагач ул фидакарларча бушлай өйрәткән. Талантлы укучысына кызым дип эндәшә торган булган. Кызым, әгәр татар халкы өчен, татар милләте өчен сине укытып, файда китерсәм, миңа шушы җитә ди. Венера ханымның башкарган хезмәтен Каф таулары кадәр дип бәяли укучылары. Халык җырларын да ул берәмтекләп җыйган. Сәйдә Мөхәммәтҗанова әлеге җырларны туплап альбом да әзерләгән. Ә нинди җырлар өйрәтеп калдырган соң Венера Гәрәева укучысына? Мәсәлән, Венера Хасановна белән без өйрәндек шундый матур җыр Сәхтиян читек. Сәхтиян читек савыры башмак. Бер дә ишеткәнем юк, менә Венера Хасановнадан гына белдем. Хәтта шул ноталарны ул миңа үзенең кулыннан язып биреп, беләсезме, шулай итеп тупладык без ноталарында үзе язып бирде. Анарсын Сакмар су, ул инде халык, шулай халык җыр. Анарсын тау астында. Булардан тыш Әзифә, Бөдрәтал җырларының да ноталарын язып калдырган Венера Гәрәева. Кичәдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгышы аерым бер мәгънәгә ия. Чөнки Венера Гәрәева әлеге коллективка 1961 елны килеп керә һәм гомере буе эшенә тугры кала. Бик күп җырларны халыкка җиткереп, һәм инде бик күп яңа исемнәр чыгарган шәхес. Без аның алдында баш иябез. Аның белән горурланабыз һәм аның исеме мәңге яшәр дип уйлыйбыз. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.